Район мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре катнашында чираттагы киңәшмә 16 августта узды. Семинарда катнашучылар чыгарылыш сыйныф укучыларының дәүләт йомгаклау аттестациясе нәтиҗәләре турында сөйләштеләр. Төп доклад белән мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев чыгыш ясады. Аның сүзләренчә, агымдагы елда 11 сыйныфны тәмамлаучыларның барысы да аттестат алуга ирешә. Дәүләт имтиханнарын исә 494 чыгарылыш сыйныф укучысы тапшыра. Нәтиҗәләргә килгәндә, җәмгыять белеме, рус әдәбияты, география буенча бердәм дәүләт имтиханы республика күрсәткеченнән югарырак дип бәяләнә. Рус теленнән уртача күрсәткеч буенча түбән 5 мәктәбе укучыларын билгеләп үтәргә була. Математикадан исә 3-6 мәктәпләр, татар гимназиясе уңай бәяләнә. Семинарга район башлыгы Разиф Кәримов нәтиҗә ясап, узган уку елының дәүләт йомгаклау аттестациясен үткәрү нәтиҗәләренә кабат игътибарны юнәлтеп, хаталарны кабатламыйча, җитәкчеләргә белем сыйфатын күтәрү буенча эш алып барырга кушты. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.